Сәлем дуслар! Tadmus TV kanalında шоу-біз тапшыруы. Демек, татар эстрадасының бар яңалыкларын сезгә мин, Рената Тей, җиткерәчәкмен. Бездән айрылмагыз, шоу-безне башлыйк. Җырчыларның күбесе ял итеп йөргән арада, яшь йолдызларыбыз клип төшерү өстендә эшли. Мәсәлән, Динар Рәхимова исемеңгә язылган исемем җырына клип тәкъдим итте. Төшерү эшләре Мәскәүдә үтте. Клипта Динар Рәхимова кастингын үткән кешеләр генә төште. Динара әлеге клипның режиссеры да, сценарий язучысы да. Бу минем тәүге тәҗрибәм дип уртаклашты Мәскәү кызы. Соң арада чын хисләр арткы планга китте. Шуңа күрә минем мәхәббәт темасын айрыуча да ачык итеп күрсәтәсем килде. Клипның кайбер кадрлары яшерен мәгънә белән төшерелгән. Монысын уйлау сез тамашачыларга кала, диде Динара. Җырчы кызыбызга уңышлар теләп каласы килә. Миллионлаган кызның йөрәген яралап, Радик Юлиакшин Инстаграмга бик серле фото кертте. Баксан җырчы егетебез бер кызны кысып кочаклаган һәм бик тәмле итеп йөзеннән үбә. Без бу хакта Радикның үзе белән сөйләшергә теләдек. Тик ни кызганыч, Радик хәзерге вакытта Татарстанда түгел һәм артык комментарийлар бирүдән баш тартты. Гомумән, Радик кызлар белән фотосурәтләрне бик еш урнаштыра. Фанатлары, апалары, дуслары һәм коллегалары да бар бу рәсемнәр арасында. Ә монысы кем икән соң? Хәер, анысын вакыт күрсәтер. Ә менә Дилия Әхмәтшина үзенең бәхетле булуын яшереп тормый. 21 июльдә ул әни булды. Дилия тормыш иптәше Дамир белән бала алып кайтуны күптән планлаштырган булган. Бәбигә барлык кирәк-яракларны да алдан әзерләп куйган булганнар. Йөклек чорында Дилия физик күнегүләр эшләгән, көн сайын йога белән шөгыльләнгән. Бу чорның Волгоград өлкәсендә үтүе билгеле. Дамирның эше буенча алар әлеге шәһәргә күченеп киткән булганнар. Сабыегыз исән-сау булсын, Дилия. Мәскәү якларыннан яңа клиплар килеп кенә тора. Чиратагысы Айлин исемле җырчыдан Магнит җырына төшерелгән клип эстрадада бик зур резонанс ясады. Оригиналь клип. Андагы пистолет та хәтта чын икән. Айлин әлеге корал өчен меңләгән кагаз җыйган булган. Төп рольне Казанда туып, хәзерге вакытта Мәскәүдә яшәүче Дмитрий Микашкин уйнаган. Продюсер, автор һәм режиссер Мурат Абдулманов Айлинны чын киллер булып уйнарга, пистолетны дөрес итеп тотарга, атарга өйрәткән. Айлин исә әлеге коралны көчкә тота иде. Ул шундый авыр, ә маникюр белән пистолет тоту дөньядагы иң зур хезмәт дип көлде. Әйдәгез әле клипның тизерын да карап үтик. Татар эстрадасының легендасы Хәмдүнә Патимиргалиева Байбулатка үзенең бакчасын күрсәтте. Шәп репортажны бергәләп карыйк. Матур гына сәлам сезгә. Иптәшләр, тәрәз артында җәй, һәм инде әлеге ямьле җәй кочак җаеп безне иркәләвен алга таба дәвам итә. Күпләр инде шәһәр фатирларыннан күченеп шушындый җәйге бакчаларга таба юнәлделәр. Ә безнең татар эстрадасы йолдызлары мондый бакчаларда ял итәләр микән? Хәзер алга таба белербез. Без бүген шушындый йолдызларыбызның берсендә кунакта. Кемдә дип сорыйсызмы? Әйе, әлбәттә. Без барыбыз да яраткан Хәмдүнә апабыз да кунакта. Хәзер инде без бергәләшеп, кирип, аның бакчасы буенча сәяхәт кылырбыз. Хәмдүнә апа, ни хәлләрегез бар? Әйе, Аллаһка шөкер, күрешеп исәнләшәбезме? Исәнләшәбез. Кочаклашабызмы? Ничек хәлләрегез, Хәмдүнә апа? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Исән сау гына яшәп ятасызмы? Аллаһка шөкер. Бүгенге көнне булай булгач әйбәт инде. Без инде сезгә теге бик наглыйланып кунакка килдек. Бераз гына безгә күрсәтерсез, без сезгә булышырбыз. Бераз гына теге бакча эшләрен башкарабыз, яме? Ярар, Алла бирсә.
Алайса, без башлыйбыз, Хамдун апа, сәлам әйтегез дә. Сезнең хәер фатыгыз шул була. Шоу без башлана. Әлләни эшләр юк инде хәзер. Бакчаны теге утап шөптән утап яхшыладым инде. Быел менә сезнең каршыда каралы менә грушым беренче елны. Бу әле беренче елымы? Беренче елны гына менә грушым бирә. Тегесе үткән елны 3 штук иде. Тегесендә дә бар менә грушым бик әйбәт. Быел алмаларым ял итә. Быел грушлар эшли. Быел грушаларым эшли. Карлыганнарым бер кат җыеп алдым инде менә. Хәзер инде димәк сезнең теге эш бетеп, бакчада ял итү процессы гына башланды. Ял итү процессы мен инде чистартып фәлән итеп бетердем, гөлләрем үсәне. Хәзер инде сезгә бар теге бу пешкән җиләк җимешләрен җыясы гына калды. Җыясы гына калды. Менә яңартып җиләкләремне яңарткан идем. Монда кыярым үсә менә. Мин теплица куймыйм, чөнки теплицаны бит карарга кирәк. Мен гастрольләргә чыгып киткәч, аны кем карый? Ксения Хамдуновна карый. Ксения Хамдуновна бик уважаемый да, бик оный. Ксения Хамдуновна турында сезгә соңрак сөйләрбез әле, әле үзе каядыр йөри. Ксения Хамдуновна бар монда шулай ук. Бик почетлы кеше. Бик почетлы. Хыярларымны шулай һавада үстерәм. Гастрольгә чыгып киткәч, мен теплица куя алмыйм, теплицаны карарга кеше юк. Булай инде мен кайтканчы үлмиләр, исән торалар. Бу бик әйбәт лайфхак. Помидорларым барысы да теге эре сортлы. Әле булары соң утыртылган, үсеп кенә килә. Кәбестәләрем бар, ана кызылы да бар. Шөгендерләр күренәйме? Шөгендерләр дә. Кишерләр анда нә матур гына әйтеп. Менә да бер үлән утыртканыйк. Чыкмый калды, менә хәзер анда редиска утыртабыз. Редиска утыртырасың түгелме әле? Юк, редисканы аны 2 мәртә утыртырга була. Яздан башлап. Тегендә помидорларыгыз күренә инде. Менә иң төп сорау, бәрәңге утыртмадыгызмы? Бәрәңге утыртмыйм, ни өчен дисәң, аны тоже карарга кирәк бит. Колорадский жук килеп уяласа, бөтен помидорларны, бөтен нәрсәне ашый. Шуңа күрә утыртмыйм. Миңа базарда үстерәләр. Безгә дә базарда үстерәләр, шуңа күрә. Базарда барып алабыз. Авылдан бик оный ихтирамлы кешебез бар, Собада. Имам Гараевич гарип балалар йортының директоры ул. Без аның белән 42 ел дусбыз. Ул килгән вакытта бәрәңгесен кыстырып килә инде. Шуңа күрә теге ешрак чакырырга тырышасыз инде. Юк, ул атнага 2 мәртәбә монда үзенең организациясына килә. Шунда килгән вакытта Собадан гел кирип чыга ул. Аңа быел 80 яшь булды. Аңа да сәлам юлдыйк әле менә. 42 ел. 42 ел инде мин аның белән танышмын. Ну, филармонияга килгәч тә Рафаэль Ильясов гастрольгә алып барды мине, яшь буларак. Шулай итеп танышып киттек. Менә сез аның белән 42 ел танышбыз дисез инде, әйме? Ничә ел аның бәрәңгесен ашыйсыз? Менә соңгы елда гына бәрәңгесе бик тәмле булды да, Имам Гараевич миңа да китер әле дидем, үзем сорадым. Сезнең монда элек бәрәңге үсә идеме соң? Ана тегендә үсә иде. Хәзер анда мин үлән генә үстерәм. Хәзер анда бар тик матур аланчык кына тора инде, әйме? Ярар. Хәзер нинди эш бар дип торабыз? Монда бер эш тә юк, бер эш тә калмаган монда Хамдун апа бөтен эшне менә ялт иттереп эшләп чыккан име. Хәзер инде бер кичкенә генә эш калган, без хәзер кишерне сирәкләп алабыз, шулаймы Хамдун апа? Помидорларым төште бик күп булып, салкын булгач үсәлмичә утыралар. Менә уны табигать бит. Меннән сорап тормый. Килә ява бер булып дип җырлыйсы гына калды. Ярар, булыр әле, иң мөһиме булсын, шулай бит. Хәзер инде без бергәләшеп кишерне нишәтәбез? Сирәклибез. Сирәклибез, әйе. Киттек безнең белән. Монда безнең Хамдун ападан менә шундый бакчачыларга мастер-класс. Хамдун апа Менә шулай кишерне оны оралап бер 3 сантиметр фәлән менә шулай итеп калдырырга кирәк. Аны өчен дисәң, әгәр сирәкләмәсәң, ул вак була, үсмей. Бер-берсенә терәләйме? Әйе, бер-берсенә менә ора кирәк шулай. Әле минем теге сабан туйларда йөреп, моны сирәкләргә вакытым булмады.
Менә монсы сирәкләгән, ниме? Менә бу яктагысы. Бу яктагысы сирәкләгән. Ага, монсы сирәк. Монсында, ну ярар, айда бергәләшеп сирәкләйбез. Хамдура айда сез микрофон тотып торыгыз, мин сирәклим. Яма? Менә шушылай. Кайсы җирдә? Менә көчлесен калдыр. Ага. Буларын юлык. Юк дим. Менә калды хәзер орасы, ансы калсын. Әйе. Шүпләрен аласың ана шулай. Булар әзрәк сирәкләгән бер көнне. Сабан туй булгач, вакыт әз. Монсаның нәрсә шүпме? Васы менә укырып да. Мин аларны утыртмаганым, теге елдан калып үсәләр. Шушылай иттереп. Буларның шүпләрен кая ташысын? Менә шушында ташлап барам да, ана кире, ана теге бунага тирискә итеп салам. Мин бөтен сирәкләгән үләннәрне тирискә салам. Икенче елны тирис булып чыгалар алар. Уртасыннан, менә бу төштән ал, менә булай. Юлыкта ал син аны. Шулай гынаймы? Әйе, шулай гына. Менә монда әллә ничә үскән, менә уртасыннан алырга кирәк моның. Әйе. Расстояние калдырып. Не, теге ире булып үссен өчен. Желеме, вареньеме, тук кайнатмалар ясыйсызмы? Желедә иренмәсәм, желедә эшләп куям. Әле пока өлгереп кенә киләләр менә. Алса көзгә таба Хамдура апаның компотын эшләргә килер безнең дим. Алла бирсә, Алла бирсә. Тагын теге якларда анда нәрсә крыжовникны күрәм буга әле минеме? Булар алмалар ана. Алмалар юк дисез, бар бит алмалар. Менә монсында бар, калганнар ял итә. Кыйылып бара. Юк, монда буларда бераз гына күренгәле бит бар. Күренә дә кыйыла шуңа калыр микән дим мен көзгә хәтле. Кала. Бу минем башкирская красавица икәвана. Теге Антоновка. Монсы әнәй тиз җитешә торган теге Белый налив. Анасын менә утырттым, тагын булары алагаюга, булар үсеп килә. Менә шушылай иттереп. Бунсы нәрсә дип аталарың? Монсы башкирская красавица. Шулыгын башкирская красавица. Үзем Башкортстаннан булгач, Үзегез дә башкирская красавица. Алмагачыгыз да башкирская красавицамы? красавица дигәндә яшь вакытта. Инде хәзер дә Хамдура апа дип әйтмәгез. Инде Аллаһка шөкер 70-не бәрдек. Тагын өмет бар, бер 70-не бәрәлс. Алла бирсә, бергәләшеп бәрәбез. Бу хәмдәлләһ хыялланган дип уйларга. Уйламыйлар Хамдура апа. Барса бар тик шатланалар гына. Әйе. Монда чәчәкләрне бик ярата идем. Туган көнемә бүләк иттеләр. Күршем бүләк итте, Илсия Бадретдинова. Монсында Илсия Бадретдинова. Петуниялар яратасың инде демәгеме? Петуниялар, бархыт яратам мин. Мин бөтен чәчәкләрне яратам. Менә монсында Илсия Бадретдинова. Анан Зөһрә Шарифуллина коллегам китерде. Туган көнемә. Әйтмәдегез бит, бездә бер 5-6 төп петуния алып килә иде Хамдура апа. Монда булганы да җитәрлек. Монсы инде бу коллекцияны китерде. Ана оялары белән Винарис Элигет. Буларның барысын даймы? Винарис бит миндә эшли башлаган иде. Ул татарча белмидер, еврей бит инде ул. Ике җыр беләдер. Шуннан миндә эшләп татарча өйрәнеп китте, хәзер инде гастрольләрдә йөри. Менә монсын кем бүләк итте? Монсы бик якын дусларым бар. Бу районнан накалар алар. Килгәч танышкан кешеләрем, шулар биреп җибәрде. Ул анай Ксюша, кил монда. Кил әле монда, кил. Ой, куркма, кил әле монда, кил. Менә Ксюша Хамдуновна дип йөртәләр. Ксюша Хамдуновна, Ксения Хамдуновна. Монда инде кыруган безнең урыс кешеләр дә тора. Күршеләр дә тора. Менә әйттеләр, бакчада сездән тыш әле мәчегезне беләләр дип, әйме күрше тирә? Беләләр. Бу Ксения Хамдуновна. Спаситель наш дип, мен гастрольләргә китсәм, күршеләрем ашата моны, карыйлар. Бик акыллы песи ул минем. Бу шулай ук буа конаклары не индеме? Күчтәнәчә. Алар Бөектау районында торалар. Шунда бер нигә баргач,
Улакта теге кыш көне безнең мунча керелмәле түгел, җәйге мунча. Шуңа күрә кыш көне мунчага барган аларга. Хәмдин апа ди, песи баласы кирәкми. Мин әйтәм, бирсәгез алып кайтам. Исеме кем куштаны Ксения Хамдировна дип? Монда кушканнар иде. Үзләре кушканнар иде. Әйе. Кыш көннәрендә нишли бу сезнең белән? Алып кайтам. Әйе, алып кайтам, бу иң кадерле. Монда минем ул охранник. Бер капка төбенә кеше килде, сакалагы тора. Сразу. Бик акыллы. Сәргәмен ул. Үйне пешератмый ул. Тышканнар тотамы? Ой, кырагына. Алай сәйбәт инде. Шуңа күрә спасительный нәрсәләр үтеп тирә-якны барысында. Хәзер улыгайды, яшь вакытында кошышып китсә, на лету сикереп эләктерәдер. Күпме ничә яшь булды соң инде хәзер? Моңа 9 еллар бар инде. 9 еллар бар. О, бу. Бу шипшен ахирәткә булган инде, диме? Моны аңлый, минем бөтен әйткән сүземне аңлый ул. Вот. Менә хәзер дә бит Ксюша килегез дидегез. Әллә каян килеп җитте? Менә кирип киткән иде. Минем тавышны ишетеп чыгып кайта. Кайсы вакытта чыгып китә дә Ксюша дип кычкырам. Урманнан әллә каян йөгереп кайта. Хамдин апа, бу кызыл карлаганнарны җыйыкмы әллә? Әйдә җыеп алабыз. Без монда үзебез генә түгел, монда Хамдин апаның яраткан племяннигы Илһам абый Шәриф та монда, име? Илһам абый безгә Һәм китерәле планнайларны. Савыт бирә. берәр савыт. Илһам беренчедән күрешик. Хәлләрегез сезнең? Әйбәт, Аллага шөкер. Сез монда еш килгәнсезме? Көн сайын. Сез монда, көн сайын киләсез инде, име? Шулай эшләргә. Җыентыгы беседкалар төзергә безнең Илһам абый оста инде монда, име? Эшләргә, ярдәм итәргә. Әле алга таба да димәк планнар, эшләр монда бара әле, име? Bunlar күп, бигрәк күп әле. Монда эшләр әле җәй беткәнче, Әле җәй беткәч тә әле монда эшләргә күптер. эш күп монда. Хәзер әйдә Хамдин апа, җыйыкмы әле? Җыеп карыйкмы? Моны көндә җыеп, көндә компот эшләргә дә мөмкин, име? Монда еп пока бу әйткән вакытта, пешкән вакытта. Көз көне инде теге пешеп биткәч, август ахырында уже компот кайнатабыз. Онда пешеп биткән була уже. Бу әлегә теге җәй көннәрендә мунча чыккач эшләргә. Әйе. Берәр компотның ни бармы соң сездә? Рецепты Хамдин апага гына хас булган рецепт. Кайнатып мин аны теге әйтәм дә бераз кайнатканнан соң калак белән генә изәм дә чак кына шикәр салам. Бөтен рецепт шуаның. Менә хәзер эчкән вакыт. Шундый морс була инде, җиңелчә генә. Монда миңа кара. Осман, миңа кара әле. Менә. Мәмәй җыябыз хәзер, мәмәй. Компот эчәбез. Инка эчәбез, инка. Әйне суны инка дию. Үзебезнең аерым телебез бар. Конфетне кап-кап дию. Китилхам. Үзегез күреп тордыгыз, Хамдин апаның булышчылары күп монда. Шулаймы? Илһам абыйның улы Осман. Беренче күңел юанышым. Ничек үзегезнең телегез бар дип әйттегез, име? Үзенең теле бар, суны инка дию. Конфетне кап-кап. Әнә алып килде. Менә, төшер әле. Ай, молодец, Осман. Ай, күпме җиләк җыйган. Минем улым уңган улаймы? Тыңлай. Күңел юанышым. Шуның белән ятам инде бакчада. Ул сезгә кем дип эндәшә? Әбиди. Агабине. Агабый. Агабиди биретәбез дә, абиди. Абый. Әле аны әйтеп җиткерәлми. Алманы әйтә. Анан сөтне төтти. Үзенең теле бар. Сез аны ул теле аңлыйсыз, мөһиме. Аның бөтен кыйланышын аңлап тора. Әле бай әйткән идегез бит, әнисеннән качып кына нәрсә сорыйсыздан? Әнисеннән качып кына бармакны булай итеп күрсәтә. Б дигән була. Бер. Ни, конфетны кап-кап. Б кап-кап дигән була. Эге ул конфет. Яратып кына әкрен генә күрсәтмичә генә бирәсез инде. Сөйне аңарга. Бу кыш тоткан сымак сөйне. Бик акыллы, Аллага шөкер, җалап та интектермәде. Менә хәзер дә сезгә булышты, бездән дә курыкмады, шулаймы? Теге бик булган егет, әйе. Менә дуслар, без бакча буенча кичкенә генә сәяхәт кылдык. Хәзер инде Хамдин апа белән утырып, бераз гына аралашып алдык. Шулаймы, Хамдин апа? Хамдин апа белән сездән сорыйсы килә, сез качан күчендегез монда, менә теге яз аендамы, җәй аендамы дигәндәй? Язга карыйм. Кайсы бер вакытта апрельнең 15-ләрендә киләм.
Кайсы вакытта шулай туры килә, ел салкын булса. Бай бәйрәмнәр вакытында киләм инде. Көзгә хәтле торам. Кайчанга хәтле якынча? Менә бер елны мин монда ноябрь башына хәтле тордым. Ел җылы килде. Менә елына карап. Инде суыта башласам да бер кеше дә калмый. Ана кирем инде кайтып китәм. Менә айруча теге менә монда бит сезнең бик күп җиләк җимешләр, яшелчәләр үсә шулаймы? Менә айруча яратып алганы бармы? Берсен бик яратып үстерәм дип әйтерлек. Үзем үстергән әйберләрне яратып үстерәм. Барысы да индеме? Мин авылда үскән кыз бит. Аннан соң инде кайнатмалар, вареньялар, компотлар ясыйсыз дип сөйләштек бит индеме? Менә Хәмдүнә Тимергалиева гына хас булган берәр инде кайнатма рецепты бармы? Мин инде теге тозлыйм. Аннан соң теге кеше шаяннарны эшлим. Айруча гына бар дип әйтәлмим. Бу соленье, малениялар эшлим инде, вареньялар эшлим инде. Менә шушы әйтеп. Менә Осман йөри. Осман, бир миңа, бир. Вот зурус яме. Менә шушы әйтеп, халык эшләгән эшлим инде барысында. Айрым гына рецепт белән эшлим дип әйтергә. Мин әле бу бакчаны бит дөресен әйткәндә гастрольләргә күп йөрми башлагач, шушы бакча белән шөгыльләнә башладым. Теге элекке кебек инде берәр ай, икешәр ай гастрольләрдә йөрмибез бит инде хәзер. Ул вакытларда ничегрәк иде ул вакытта бар идеме бакчагыз? Мин моны алдым. Менә чәчәк алып килде Хәмдүнә апа. Зур исендә. Менә бигрәк патрулым бар шул. Инде дөресен әйткән вакытта бер 10-12 еллар бар бу бакчаны алганга. Менә шуннан башлап бу шул участок кына иде. Йортның нәйсе коробкасы гына бар, мөшә салдык, менә шушы әйтеп хәлгә китердек инде бу бакчаны. Менә гастрольләр дип сөйли башладыгыз. Хәзер инде теге бакча темасыннан бераз гына тайпылыйк. Ничек яңа сезонга әзерлекләр барамы? Яңа җырлар туплыйсызмы? Ничегрәк? Яңа җырларым бар. Альфред Якшембетов язган җырларны әле бүгенге көнне эшлим. Аны кил халык җырларым да бар. Программаны бик җентекләп, сайлап эшлим. Чөнки 25-26 октябрьдә бит минем официальный туган көнемне үткәрәм. Минем инде туган көнем 24 майда иде. Ураза булу сәбәпле миңа күчерергә туры килде. Бу ел кая берәр концерт залында уздырасызмы? Үземнең төп йортымда филармониядә. Анда ничә еллар эшләдем бит инде мин. Безнең директорыбыз бик әйбәт кеше. Кадим Назаревич. Кадим Назаревич искиткеч. Артистларның халатын белә торган кеше. Без инде мин хәзер элек филармониядан китсәм мәңге аяк басмыйм дигән вакытым бар иде. Менә Кадим Назаревич килгәч инде ул бөтен элекке эшләгән артистларны бөтенесен дә җыйнап алды. Атмосфера бик яхшанда. Интеллигент, теге тумыштан интеллигент кеше. Менә яңа җырлар дигәндән шуннан чыгып тагын бер сорау. Илһам абый белән бренди дуэтлар булачакмы әле? Эх, кара каш, бөдрәчәч кебек хитовый җырлар. Илһам белән инде Илһам минем группада 24 ел эшли. 24нче ел. Элек аның белән парлап җырлаган юк иде. Хәзер бит яшьләрдән калышмыйбыз дип әйдә дуэт эшләп дип кара кашны да. Аннан соң кәкүкне, сона кәкүкне эшләдек. Бик күп материаллар ята эшләргә вакыт кирәк инде аңа. Димәк әле бар, алга таба көтелә Алла бирсә. Бар нишләп булмасын. Без аның белән бит бөтен Россия буйлап йөрибез. Барган сайын бер репертуар җырлап булмый бит. Аны репертуарны үзгәртеп тормасаң, хәзер төшеп каласың. Менә гомумән алганда сезгә менә хәзерге безнең татар эстрадасы җырчылары ничегрәк теге татар эстрадасына ничек карыйсыз? Татар эстрадасына ничек карыйм? Заманына күрә сәнгате. Һәрбер заманның үзенең сәнгате бар. Яшьләр үсә, заман үзгәрә, ана кире буыннар үзгәрә. Менә хәзер яшь буыннар килде, аларның җыры әйтик, бөтенләй икенче төрле юнәлеш алды бит инде. Менә
бу кирәк түгел, теге кирәк дип әйтү түгел, ул заманына карап үзгәрә. Сәнгатьтә менә бүгенге җырны сугыш вакытында җырласалар бер кеше тыңламый. Менә бүген бит инде теге сикереп фәлән итеп инде аны теге хатын-кызлар ярым шәрә чыгып сәхнәләрдә чыгыш ясыйлар. Ул инде элекке заман булса, аны вообще халык, гомумән халык кабул итмәс иде. Шуңа күрә заманына карап мин дә репертуарны төзим шулай. Яшьләргә карыйм. Соңгы вакытта илһам белән генә түгел, әле мин менә Исебадыртин белән җырларга исәп тотып торам. Вадим Захаров белән җырладым. Мөнир. Әле Вадим Захаров күптән түгел кунакка килгән имендаймы бакчага? Бакчага кунакка килде, бик әйбәт. Яхшы тавышлы җегет. Аның белән әле клипта төштек. Инде менә үзебезнең Урал тауларына кайтып, илһам белән клип эшләргә дип август айында менә теге план корып торабыз. Алайса инде теге татар эстрадасы хәзер яхшыракмы, әлегрәк яхшыракмы дигән сорауга җавап урынсыз. Әйе. Ничек әле заманына күрә сәнгате, име? Заманына күрә сәнгате. Анасын дөресен әйтергә кирәк, безнең татар халкы җырлы халык бит ул. Теге яки бу җырчы начар җырлый, яхшы җырлый дип әйтергә кирәкми. Ни өчен дисәң, менә җырлыйлар бит әле яшьләр. Аларны халык үзе сайлап ала. Менә. Әгәр дә халык булмаган алар да чыкмаган булырлар, идеме? Халык кышлыйбыз. Халык бу үзе сайлап ала, үзенә кирәген. Зауык, һәрбер кешенең зауыгы төрле. Бер кешегә бу җырчы ошаса, бер кешегә икенче җырчы ошамый. Менә шулай бит инде. Һәрбер кеше үзенә теге үзе яратканын сайлап ала. Җырчыларны. Яшьләр безнең бик җырчы. Хәзер бит инде теге ретро җырларны заманча яңгырашка салып җырлый башладылар, шулаймы? Аларны ничегрәк карыйсыз? Ней соңгы вакытта әйтәсем килми инде, теге татар халык җырын бозып җырларга кирәкми. Ул ничә буыннан буынга шылбыр шикелле тезелеп килгән. Татар җыры безнең фольклор бит инде ул. Фольклорга нигезләп бөтен симфонический нәйләр, әсәрләр языла. Менә теге симфоник әсәрләр, опералар барысы да ул әсәрләр барысы да фольклорга нигезләп иҗат ителгән. Шундый нәрсәләр соңгы вакытта яңгырый башлады. Татар җырларыннан, элеккеге җырлардан нафталин исе килә дигән сүз дә яңгырый башлады. Нафталинны киемгә кия төшмәй. Әйбәт саклана. Безнең татар җырларыбыз нафталинны икән, бер кашанда кия төшмәячәк. Алла бирсә, Сакланып калачак. Хәмдә апа, менә сез бит инде безнең Татмостов каналдагы сер булып калсын дигән тапшыруга барган игез, катнашкан игез әле тапшыруда. Шунда сез әйттегез, теге элек кимсетәләр иде, юл бирмиләр иде дип. Менә тора бара бу үпкәләр бетәме сезнең ничегрәк? Гомер үтү белән бөтенесе онтыла. Үпкәләүләр нәрсә булды? Минем теге иң ярый популяр вакытта гел аяк шалып тордылар. Вот, бигрәк тә җитәкчеләр. Мин җитәкчеләргә баш бирә торган кеше түгел бит. Үземнең хезмәтемнең, үземнең нәрсә икәнемне белгәч, теге тышкырганга ярхамикалла дип әйтә торган кеше түгел мин. Минем үземнең карашым бар, үземнең кешегә карата мөнәсәбәтем бар. Мине сүтеп ясый алмыйлар бер кашында. Чөнки минем балачагым бик кырыс. Теге әйтергә кирәк, кырыс булып үтте. Мен бит кулак баласы. Шуңарга күрә сүзне дә үлчәп сөйләргә үткәнмен, өйрәнгәнмен. Кырыс заманада кырыс кеше булып үскәнмен мин. Теге җалагайлана белмим, хуштанлана белмим. Ул миңа андый нәрсәләр бөтенләй миңа ята бер. Менә табигатьтә ничек бармын, шулай бармын.
Хамдар апа, сез бит инде теге күпне күргән, күпне белгән кеше шулаймы? Бер алга таба теге бер китап язырга уйламыйсызмы менә шундыйрак теге? Китабымны әзерләп ятам, Алла бирсә, менә шушы октябрь аена чыгара алсам, мен аны күптән әзерлим инде. Вакыт булмау сәбәпле һаман кичерелеп килә. Менә октябрьгә хәтле чыгарырга димен инде. Күп җирләрне үзем язам. Мен әле язучы булып китсәм, әйбәт язган булар идем. Алай салгыта бәлки Хәмдә Тимергалиева җырчы булдан тышали язучы да булыр, име? Мен бит дөньяны табигатьчә күрәм. Менә бу сезгә булыша, име, матур итеп язарга? Булыша. Минем җырымда да булыша. Менә мен бит инде күп җырларны үзем эшкәртәм. Мин аны теге эшкәртәм дип эшкәртмим. Җырлаган вакытта үзеннән үзе оныга башка килә. Үзеннән үзе башка килә. Әле соң вакытта менә бик матур җырлар әзерләйбез Илһам Шәриф белән Инкәш белән. Алла бирсә, элекеге сымак бөтен ил буйлап гастрольгә чыгарга исәбем бар. Һәр бер шәһәрдә дусларым бар. Шулар белән элемтәгә чыгып, Башкортстаныма кайтып эшләячәкмен, Алла бирсә. Димәк, тамашачыны көтәргә тиеш бар, тикме? Озакламый барысы да булачак дип әйтәбез инде. Көтүп алалар, мен килә дисәләр, көтүп алалар, халык җыела. Әле Күкмара районында менә Илһам белән барып эшләп кайттык. Халык көтүп ала. Сәхнәләргә чыксам, просто так кына кул чабып каршы алмыйлар, басып каршылыйлар. Чөнки халык белән минем ничә еллар буе нык хезмәт белән шөгыльләнгәнемне. Иң мөһиме, минем үз тавышым белән җырлаганны беләләр. Шуңа күрә халыкның хөрмәте бар миңа. Менә һәм шушы түгелмени бәхет, тиме Хәмдә апа? Тамашачыларым алдында чыгып җырлаган вакытта мин кыш тоткан шикелле. Алар бит мине яратып карап торалар, күзләреннән күрәм, кул чабуларны күрәм. Мин татар халкына башымны әйп рәхмәт әйтәм. Мин бит заманында бик каты кыңгыраулы булдым. Шуңа күрә мин инде авторитетымны юкка чыгарыр өчен минем турыда нинди генә юнсыз, мәгънәсез нәрсәләр пропагандировать итмәделәр. Аны күтәрү авыр булды башта. Беренче елларны. Хәзер сөйләми торсалар кыен. Чөнки менә шушы сүзләр, гайбәтләр алар артист өчен бик кирәк. Ни өчен? Артистны яшәтә, име? Ул популярлаштыра артистны. Халыкта тере кызыксыну уяна. Инде башта бик катып әйткән вакытларым булды. Даже җылаган вакытларым булды. Гарләнеп, исемемне пычраткан өчен. Хәзер мин аңа шул хатлы күнектем. Хәзер инде сөйләми торсалар миңа кыен. Берәрсе белән нәрсә чыгарса ярар дип көтеп торам. Чыгарсалар шатланасыз инде. Шатланам. Хәмдә апа, менә сез буш вакытта җыр тыңламыйм дип әйткән идегез, име? Менә буш вакытта җыр тыңламагач нишлисез? Нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Гел хуҗалыкта менән инде эш бар, шулар белән шөгыльләнәм. Җәй көне менән бакчадамын мин. Кыш көне өйдә булсам, үй җыештырам, чисталык белән шөгыльләнәм. Мин телевизордан карыйм. Яңалыклар карыйм. Ржи меня дигән программаны карыйм. Аннан соң бик каты история, тарихи әйберләр карыйм. Ана кире политика буенча илдә нәрсә бар икән дип карап утырам. Кайсы вакытта шаккатам. Хәмдә апа, безнең хәзер тапшырыбызның шундый мизгеле, хәзер инде үзегезнең теге яраткан тамашачыларыгызга, сезнең яратып тыңлаучы фанатларыгызга үзегезнең рәхмәт сүзләрегезне җиткерсәгез була. Рәхим итегез. Мин тамашачыларга иң зур теләгем сәламәт булсыннар. Бигрәк тә кешелек дөньясында кешеләргә тазалык кирәк. Таза кеше бер нинди нәрсәгә дә бирешми. Авырлыкларга да бирешми, җил яңгырларга да бирешми. Тормышын да алып бара, сәламәтлек телим мин тамашачыларыма. Ходаем исән сау булсыннар. Алар мине гомер буе яраттылар. Шуңа күрә мин шул хәтле күңелемдә барысына өләшердәй бер әйбер булса, бөтен тамашачыларыма күңеленнән бөтен нәрсәне өләшер идем. Менә шул.
Рахмат сезгә Хамдан апа, менә безне кунак иткәнегез өчен. Әле без алга таба хәзер җыешабыз монда карлыганнар, сирәклебез кишерләрне, шулаймы Хамдан апа? Инде бүгенгә менә безнең репортажыбыз ахырына якынлашты. Татар эстрадасы яңалыклары шуның белән тәмам. Сезгә аларны мин, Рената Тей, җиткердем. Киләсе атнада шушы ук вакытта очрашырбыз. Соңга калмагыз. Пока.